Юрата зашить моя Муза, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшу Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгы. Әлеге бәйрәм уңаеннан Татарстанда үтүче чаралар, дин ярдәмендә Болгар дәүләтенең үсеше, ислам диненең җәмгыятькә йогынтысы хакында. Шушы көннәрдә илебезнең мөселман дөньясында зур бәйрәм. Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел. Борынгы бабаларыбызның ислам динен дәүләт дине сыйфатында кабул итүе ул татар халкы тарихындагы гаять күләмле вакыйга. Болгарга ислам 1100 ел элек килгән дисәк тә, 9-нчы йөз ахырында ук Урта Азия илләре белән сәүдә алып бару нәтиҗәсендә болгарлар ислам дине белән шактый яхшы таныш булалар. 903-904 елларда Идел буе Болгар дәүләтенә килеп киткән фарсы географы Ибн Рустә болгарларда мәчет һәм мәдрәсәләрнең булуы турында хәбәр итә. Гарәп илчесе Ибн Фадлан язмаларында да, башка тарихи чыганакларда да бу хакта искә алына. Идел буе Болгар дәүләте идарәчесе Алмыш хан Болгар җәмгыятенең барлык өлкәләре үсеше өчен ислам динен көчәйтергә кирәк икәнлеген яхшы аңлый. Әлеге эштә ул Багдад хәлифәлегенә таянырга була һәм 921 елда дингә үгетләрлек, ислам дине кануннарын өйрәтерлек, мәчет төзүдә булышырлык кемне дә булса җибәрү үтенече белән үзенең илчесен Багдад хәлифәсенә юллый. 2нче елда ук Болгарга Багдад хәлифәсеннән илчелек килеп төшә. Илчелекнең сәркатибе Ибн Фадлан була. Әлеге шәхеснең исеме Болгарда ислам дине кабул ителүдәге язмаларда еш искә алына. Ибн Фадлан Болгар дәүләте турында сәяхәтнамәләр дә язып калдыра. Шулай итеп, 922 елның майында Алмыш хан Болгар бәкләрен һәм кабилә аксөякләрен кырылтайга җыя. Анда ислам дине Идел буе Болгарында дәүләт дине итеп игълан ителә. Әлеге вакыйга хәл иткеч әһәмияткә ия була. Ислам динен кабул итү нәтиҗәсендә кешеләрнең әйләнә-тирә җиһанга, халык һәм хакимият арасында үзара мөнәсәбәтләргә карата карашлары үзгәрә. Глобаль нисбәттә ислам динен кабул итү Идел буе Болгар дәүләтенең мөселман казанышларына гына түгел, бәлки антик цивилизацияга кушылуын да билгели. Болгар бөтен дөнья мөселман өммәтенең төньяк чигенә үрелә. Республикабыздагы мөселман дөньясы өчен бу ел аеруча да истәлекле. Болгарлылар тарафынан ислам дине кабул ителгәнгә 1100 ел. Шушы уңайдан Татарстанда уза торган чаралар бихисап күп төрле. Россия Ислам институты да үзенең чаралар исемлеген тәкъдим итте. Безнең 1500 мәчетебез бар. Татарстанда шуның 800-ләрендә мәчеттән каршыда курслар эшли. Алар бөтенесе дә 99%, бәлки 1% бар иде татар телендә. Аның өчен без махсус татар телендә дәреслекләр әзерләдек. Һәм шуңа бүгенге көндә мәчетләрнең әлбәттә татар телен саклап калуда роле бар. Безнең 2000-дән артык укытучыбыз бар. Без аларны һәр вакыт имтихан аша тикшерәбез. Ул да бик мөһим, без генә тикшермибез, башка органнарда тикшерә алса да мөһим, чөнки алар арасында нинди дә булса шикле секталардан кергәннәр булмасын дип, аларда юк. Бу яктан да шөкер, белем ягыннан да без аларның курсларыбызны укытабыз. Һәм шуңа күрә бүген менә мәчетләр каршында курслар аша безнең диния нәзарәттә татар телен саклап калу буенча эш алып бара. Уку йортында белем алу өчен дөньяви юнәлешләр дә бар. Шуларның берсе журналистика кафедрасы. Киләсе уку елыннан биредә аның магистратура бүлеге дә ачылачак. В течение дня проводим цикл мастер-классов для детей по журналистике. И в частности, именно во всех учебных планах у нас очень большой блок выделен именно по работе именно с социальными сетями. И мы работаем по социальным сетям и с пожилыми людьми тоже организовывали мастер-классы. И для педагогов по медиаграмотности. Вы знаете, что сейчас у нас явление кибербуллинга развито в интернете. Очень большое количество опасностей для детей и подростков. Да? Суицидальные случаи встречаются. И именно мы разрабатывали уроки, даже полноценные уроки для педагогов по
по медиабезопасности в школе и раздавали как раз-таки учебные пособия. Они были очень благодарны нам. Мәгълүм булганча, ислам дине кредит алуны тыя. Шуңа да яшь гаиләләргә торак алу шактый авырлаша. Институт бу эшкә Акбарс банкын җәлеп иткән. Тиздән бу банк дини ипотека бирә башлаячак. Никто не скажет ни в банке, никто не будет против продать этот продукт любому человеку, определяющему себя верующим, неверующим, христианином, иудеем, мусульманином, без разницы. Он называется мусульманским лишь потому, что в его основы были положены правила мусульманские, а они дозволены для всех. Ислам дине әдәбият үсешенә дә йогынты ясаган. Болгарда яшәгән язучыларның безгә иң билгелесе Кылгали. Аның 13-нче гасырның 1нче чирегендә иҗат иткән атаклы Кыйса Йосыф поэмасы болгарларның югары мәдәниятен, аларның башка илләр шул исәптән Мисыр белән багланышларын чагылдыра. Мондый әсәрне мөселманча укымышлы болгар мөгаллиме генә иҗат итә ала. Тагын бер атаклы шәхес Хуҗа Әхмәт әл-Болгари, галим, дин белгече. Ул шәйх, имам, имамнар шәйхе кебек югары дини исемнәргә ия булган. Аның мөселман хукуклары турындагы китаплары ислам дөньясында аеруча мәшһүр саналган. 11-13 гасырларда Болгар илендә гарәп әлифбасына нигезләнгән төркичә язу, төрки әдәби теле киң таралган. Алар туз, кагаз, хәтта металл кебек әйберләргә дә язганнар. Тузның язу материалы буларак файдалануы археологик мәгълүматларда әйтелә. Балчык кара савытлары, язулы кылычлар, беләзекләр һәм 1146-1147 елларда эшләнгән Әбүбәкер Оста исеме язылган бронза йозак һәм башка язулы табылдыклар Болгарда язма һәм әдәби мәдәниятнең киң таралышын раслый. Дин болгарларның сынлы сәнгатенә дә тәэсир итә. Ислам динендә җанлы затларны сурәтләү тыела. Шуңа күрә болгарларда рәсем сәнгате башлыча чәчәк, үсемлек бизәкләрен, эпиграфик һәм геометрик орнаментларны сурәтләү белән шикләнгән. Балчык чүлмәкләр, көн күреш әйберләре, йөзем тәлгәшләре, чәчәк аткан ләлә сурәтләре, үрмәгелләр, туры һәм дулкынлы сызыклар белән бизәлгән. Орнамент сәнгатендә болгарлар зур уңышка ирешкәннәр. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул ителүнең әһәмияте чыннан да шактый киң. Илгә ислам дине аша төрки традицияләр үтеп керү нәтиҗәсендә киләчәктә кабатланмас татар-мөселман цивилизациясе үсеп чыга. Ул татар милләтенең бергә тупланып ныгуына нигез сала һәм татар дөньясының эчке бердәмлеген тәэмин итә. Татар җәмгыятендә дини-фәлсәфи фикернең җәдитчелек һәм ислам социализмы кебек яңа агымнары барлыкка килә. Шушы көннәрдә Кәрим Тинчурин сәхнәсендә Кара Пулат операсы куела. Музыкаль әсәрнең сәхнәгә кайтуы ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлана. Язалар инде аны опера дигән булып, теге риваят дип, ләкин бу опера гына түгел. Бу ниндидер зур һәм яңа куелыш дип әйтергә мин моны. Бу моны без кече театрда, Мәскәүнең кече театрында куйган вакытта да аны бөтенесе шаккатып аягүрә басып карадылар. Чөнки монда операдагы шикелле җырлап кына тормыйлар. Монда мюзиклдагы шикелле жүгереп тәйриләр, бийләрдә, монда сиректа кебек аякларыннан асып куеп җырлыйлар да шул килеш арияларны. Һәм монда сугыш кораллары белән дә сугышалар. Шуңа күрә бу шундый зур бөтен теге опералар, мюзиклларның бөтенесенең бергә кушылган синтез дип әйтергә. Һәм шуннан шундый мотор татар да гына була торган, моң белән бара торган, җырлап бара торган, биеп бара торган шундый бер спектакль булды. Операда төп рольләрне Илүсә Хуҗина, Артур Исламов, Илгиз Мөхетдинов башкара. Әсәрнең композиторы Илмир Низамов туган ил, батырлык, тугрылык турындагы иҗат җимешенең аеруча да якын булуын яшерми. Әлбәттә ул тарих, безнең тарихыбыз, әлбәттә ул Ренат Харис либреттосы, аның сүзләре, ул либретто булмаса иде, бу әсәр тумас иде. Һәм әлбәттә безнең татар музыка классикасы. Мин тырыштым, менә бу спектакль Нәҗип Җиһанов, Монасыйпов салган нигезләрнең менә шундый дәвамы булсын дип язды мин аны. Менә шуның белән илһамландым.
Аксак Тимер гаскәрләре Шәһри Болгар каласын яулап алган чакта 12 кызны кулга төшерәләр. Араларында хан кызы да була, ләкин гаскәр башы тигез саф булып тезелеп баскан 12 кыз арасыннан горур хан кызын һич кенә дә аерып ала алмый. Сугышчылар кызларны төрле сынауларга душар итә, ләкин тугры кәнизәкләр хан кызын һич кенә дә сатмыйлар. Тик кемдер хан кызының утта янмый икәнлеген хәбәр итә. Нәтиҗәдә сугышчылар кызларны хөкем сараена ябалар һәм ут төртәләр. Диварларда янгын нурлары уйный башлый. Пулатның ишеге ачылып китә, һәм шуннан аппак киемнән хан кызы пәйда була. Туган илгә мәхәббәт, тугрылык белән сугарылган әлеге әсәр кеше исеменең, кылган гамәлләренең мәңгелек икәнлеген искәртә. Бүгінгі көндә Россия Федерациясының дини халкы арасында сан буенча мөселманнар икенче урынны билиләр. Алар Россиянең барлык субъектларында яши. Мөселман оешмаларының үзләренең эшчәнлекләрен төрле өлкәләрдә гамәлгә ашыра алсын өчен закон дәрәҗәсендә шартлар тудырылган. Ислам Россиядә социаль стабильлекне, гаиләләрне, гомум кешелек дини әхлакый кыйммәтләрен ныгытуга һәм гомумән татар җәмгыятенең алдынгы үсешенә ярдәм итә. Мөселманнар арасында Россия һәм дөнья күләмендә танылган мәдәният, фән, сәнгать, җәмәгать эшлеклеләре, күренекле эшмәкәрләр, спортчылар һәм башкалар бар. Илебездә мөселман мәгариф системасы дини әхлакый тәрбия буенча шактый эш алып бара. Россиядә бүгенге көндә 80-ннән артык мөселман дини уку йортлары исәпләнә. Алар арасында 2017 елда ачылган Болгар Ислам академиясе аерым урынны били. Шулай ук Болгарның нәкъ үзәгендә гаҗәеп матур ак мәчет тә төзелде. Бу милләт-ара һәм дин-ара татулыкның нигезен тагын да ныгыту юнәлешендә мөһим адым булып тора. Яңарыш кичергән Болгарга сыкланмаган кеше юктыр. Ислам дине кабул ителүгә багышланган чараларның да иң күләмлеләре шунда уза. Ел сайын май айында Болгар шәһәре ислам дине вәкилләрен үзенә җыя. Быелгы бәйрәм Болгарда 20 майда башланды. Ак мәчет территориясендә инсталляция күрсәтелде. Төп тантана традиция буенча 21 майда. Казаныбызда исә 17 майда Казан Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы 2022 халыкара программасы кысаларында халыкара Коръән бәйгесе узды. 19-21 май көннәрендә Россия Ислам дөньясы Казан саммит 2022 һәм Россия хәләл экспо күргәзмәсе ачылды. 20 майда Казанның Җәмигъ мәчете төзелешенә истәлекле таш кую тантанасы узды. Шушы көнне милли үзенчәлек һәм дин дип исемләнгән татар дин әһелләренең 12-нче Бөтен Россия форумы үтте. Форумда барлыгы 1100 имам катнашты. 1100 еллык уңайнан Коръәннең яңартылган Казан басмасы да әзерләнеп бетте. Шулай ук кулъязма Коръән дә тиздән язылып бетәчәк. 19 май көнне Казанның Кол Шәриф мәчетендә татар азаны бәйгесенең финалы узды. Бәйгедә Татарстанда һәм республикадан читтә яшәүче 100дән артык кеше катнашкан. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты эшчәнлеге ярдәмендә без бу бәйгене быел Бөтен Россия киңлекләренә чыгардык һәм конгресс линиясе аша әлеге бәйге турында хәбәр татарлар яши торган барлык Россия төбәкләренә җиткерелде. Һәм финалга хәтта Самар өлкәсеннән бер катнашучыбыз да чыкты. Булай географиясенә килгәндә Самардан калганнар барысы да үзебезнең Татарстан егетләре. Татарстан географиясенә килгәндә Күпмарадан, Яршаллы, Түбән Кама, Әлмәт, Алабуга шәһәрләреннән катнашучыларыбыз бар. Бәйгедә 14 яшьтән олорак һәр теләк белдерүче катнашкан. Финалга үтүче егетләрнең иң яшенә 27, иң өлкәненә 70 яшь. Җиңүче башкаруындагы Азан Тәртип радиосында да яңгыраячак. 100-гә якын кеше катнашты, бүген инде без 3 коллегия дип әйтик инде Диния нәзарәте үз ягыннан, Тәртип радиосы үз ягыннан, Рухимның иҗат берләшмәсе үз ягыннан унар кешеләр без сайладык та һәм шулар арасында кисешкән тагын 10-ны сайлап алып, менә бу инде 3нче этабы була, дөресен әйткәндә 10 кеше калды монда. 100дән 10 кешене монда Кол Шәриф мәчетендә бүген безнең мөхтәрәм жюри тыңлаячак. Бәйгене оештыручылар татар азаны дигән төшенчәне аерып басым ясап әйтә. Татар азаны, ул нинди була соң? Без бит татар әдәбияты, татар моңы, татар җыры дигәндә аңлыйбыз, әйме? Нәрсә турында сүз барганын. Чөнки һәрбер милләтнең үзенә генә хас, беренчедән генетик коды бар, икенчедән менә моңга килгәндә, азан ул әлбәттә моң белән әйтелә торган,
күренеш. Шуңа күрә һәрбер милләтнең менә айырып ала торган менә моң үзенчәлекләре бар. Шуңа күрә азанның да, татар азаны дигәндә, әйтелгәндә менә шушы моң үзенчәлекләре белән башка милләтләрнең, башка мөселман милләтләренең әйткән азаннан айыруы, ул да булса татар азаны. Чөнки без беләбез, менә шушы өлкәдә, шушы өлкә белән яхшы таныш кеше, ул гарәп мәкамендә, чечен мәкамендә, үзбәк мәкамендә айыра. Хәтта бәлки бу өлкәне яхшы белмәгән кешегә дә бу колакка аңлаешлыдыр. Әйтик, мәсәлән, хәзер сезгә үзбәк кешесе үзбәкчә итеп азан әйтсә, сез инде аны аңлыйсыз. Менә бу очракта да татар азанының бар нәкъ безнең милләткә генә, татар милләтенә генә хас моңлы ахәңе. Быел бәйгедә олыларга караганда яшь катнашучылар күбрәк. Җиңүчене Казан Экспода узучы, Казан Саммит форумында да тәкъдим итәчәкләр. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бернинди дә ярыш ни белән түгел, главное халыкка матур тавыш белән, матур мәкан белән халыкны намазга чакыру, туры юлга чакыру дип әйтмешләр. Шушы матур тавышны ишетеп, бәлки алар мәчеткә күбрәк йөри башлап, Аллаһ Тәгалә турында танырлар дип. Яшьләр генә, менә мин кечкенә вакытта авылда үскәндә бабайлар гына йөри иде. Шулай итеп, бабайлар йөрегәч, мәтәм яшьләр әле пока йөрмәсә дә ярыйдыр инде дип уйлый идем. Картайгач намазга басыр дип уйлый идем. Аннары шулай итеп, бу яшьләргә дә бер шундый максат. Менә мин карт түгел, миңа 30 гына яшь, яшьләр дә йөри ала мәчеткә дип шуны аңлатма килим инде. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгы. Әлеге бәйрәм уңаеннан Татарстанда үтүче чаралар, дин ярдәмендә Болгар дәүләтенең үсеше, ислам диненең җәмгыятькә йогынтысы хакында сөйләштек. Ислам сүзенең тамыры сәлам сүзеннән килеп чыккан дигән караш бар. Ул тынычлык, иминлек, сәламәтлек дигән мәгънәләрне белдерә. Һәр кемгә тынычлык, саулык, сәламәтлек юлдаш булсын. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш чельги бурчухне тынже путмейді. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.